Ана яши җирдә бала өчен, гомер буе булып терәге. Аккан суга, янган утка керә, бала өчен тибә йөрәге. Бер минуттан да истән чыгармый ул, гомер биргән сөю җимешен. Җаны белән тоеп яши ана, баласының йөрәк тибешен. Дигән шигъри юллар тап килә. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң газиз, иң сөйкемле булган әниябез, тормыш иптәшем, нәнәебез Зинфира Габделхай кызы Шәрәфетдиновага. Кадерле без, күз нурыбыз, 1961 елның 19 февралендә ямьле табигатьле Арсай авылында дөньяга килә. Гомер буе туган хуҗалыгын үстерүгә багышлай. Урал җәмгыятенең терлекчелек тармагында төрле эшләр башкара. Эшләгән коллективында ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр була. Намуслы фидакар хезмәте хөкүмәт җитәкчелек тарафыннан мактау грамоталары, бүләкләр белән билгеләнә. Бәхетен дә читтән эзләми, кадерле без. Арсай авылының иң уңган егете, әтиебез Рәфит Әнвәр улы белән гаилә корып, дөньялар тергезеп, күпләп мал туарын, кош-кортын асрап, безгә ике мәхәббәт җимешләренә гомер биреп, икебезне дә җил давыллардан саклап, яклап, тәрбияләп үстерделәр. Әниебезнең уңганлыгына, сабырлыгына, тырышлыгына сокланып бетә алмыйбыз. Пешергән аш сулары һәр вакыт телеңне йотарлык бик тәмле була. Үстергән гөл чәчәкләре күзләрнең явын алырлык. Әниебез йорт мәшәкатьләреннән тыш спортны үзитә. Айруча кыш айларында чаңгы шуарга ярата. Кадерле әниебез, син олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәү өлгебез. Әни, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер телибез. Бу тормышта синең безгә күрсәткән игелекләреңне уйлап та, санап та бетерлек түгел. Синең алда без барыбыз да баш иябез. Барысы өчен дә рәхмәт сиңа, әни. Кояш җылысына җыелгандай сыенабыз, әни, яныңа. Тормыш ямен матурлыгын тоеп, яшә, әни, безнең арада. Кайткан саен синең яннарыңа колач җәеп каршы аласың. Мең рәхмәт, әни, тәрбияңә. Безнең өчен һәрчак үрнәк син. Киң күңеллең юмартлыгың өчен кояш белән сине тиңлибез. Шатлык белән тулы, куанычлы, озын гомер сиңа телибез. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәше Рәфит, балалары Ирина, Илдар, кияүе Рөстәм, килене Зилия, оныклары Денис, Урал, Динар, Лилия. Без дә сезне матур гомер бәйрәмегез белән кайнар тәбрик итәбез, Зинфира Габделхай кызы. Уйлаган уйларыгыз, теләгән теләкләрегез барысы да тормышка ашсын. Алдагы көннәрдә дә үстергән балаларыгыздан җылы, ягымлы сүзләр генә ишетеп, аларның бәхетен күреп, парлы тормышта исән-имин озын гомер итәргә язсын. Якыннарыгызның җыр күчтәнәше сезнең гүзәл бәйрәмегезне ямьләп, аның аерым бер бизәге булып торсын. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә
туйган үшін Йокты дүниялардан кім туйган Ешет Худай yüzлер тулган үшін Тәкъдирләр язылган маңгайга Урап үтеп булмый язмышына Бәхет өчен җиргә туганыбыз Гөлгә күмәр өчен тормышына Якты дөньяларга бер тугач Яшәргә иде туйган өчен Якты дөньялардан кем туйган Яшет Худай yüzлер тулган үшін Барыр юлыбыз якты булсын Бетмәсен дөнья мәшәкате Исән сау булганда туганнар Яшәүләрнең шунда рәхәте Якты дөньяларга бер тугач Яшәргә иде туйган өчен Якты дөньялардан кем туйган Яшет Худай yüzлер тулган үшін Якты дөньяларга бер тугач Яшәргә иде туйган үшін Якты дөньялардан кем туйган Яшет Худай yüzлер тулган үшін Якты дөньялардан кем туйган Яшет Худай yüzлер тулган үшін